Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада. Авария хәлендәге су үткәргечкә ремонт кирәк, авыл юлын зур йөк машиналары җимерә. Нинди карарлар тәкъдим иттеләр? Малларны азык белән тәэмин итү иң мөһим бурыч. Зәй районы хуҗалыкларында терлек азыгы әзерләү эшендә катнашачак техниканы тикшерделәр. Кишүчат авылында ат чабышы сезоны ачылды. Ярышларда татар тукымлы атларны да күрергә мөмкин иде. Дус сыйныф серләре ата-аналар комитетлары республика конкурсының финалы узды. Әзерлек 2023 елның сентябрендә башлана. 17 мәктәп командасы башта муниципаль этапта алтын медаль ала. Аннары зона этабы һәм ярым финал үтә. Анда укучылар һәм ата-аналар икенче урын яулыйлар. Ә финалны лаешта оештырдылар. Биредә бөтен республикадан 18 команда катнашты. 17 мәктәп командасы иҗади караш номинациясында җиңүче булды. Кәләйдә су үткәргеч ремонтка мохтаҗ. Бу проблеманы башкарма комитеты киңәшмәсендә авыл җирлеге башлыгы Светлана Быстылева күтәрде. 6 километр озынлыктагы шелтәр 50 ел элек төзелгән һәм 95%ка тузган. Атна сайын өзелүләр булып тора дип сөйләде ул. Район башлыгы Тимур Нугуманов авылны республика программасына кертү мөмкинлеген карарга кушты. Киңәшмәдә күтәрелгән тагын бер проблема Сабанчы авылында юлның торышы. Аның озынлыгы 4 километр артык, яңгырлардан һәм су басулардан соң ул юыла. Өстәвенә юлны зур йөк машиналары да җимерә. Алар даими рәвештә карьерга йөриләр. Юл торак пункт балансында район башлыгы транспорт министрлыгы белән юлны Главтардор транс балансына тапшыру буенча сөйләшүләр алып барырга йөкләмә бирде. 8-нче төзәтү колониясе тоткыннары Әлмәт ишегаллары өчен металл конструкцияләр ясаячаклар. Район һәм төзәтү колониясе җитәкчелеге хезмәттәшлек итәргә планлаштыра. Мондый тәҗрибә инде булган иде. Узган ел тоткыннар урам өчен 150 чүп савыты һәм эскәмия ясаганнар. Бу 10 кешене эшкә урнаштырырга мөмкинлек биргән. Бу юлда йорт яны территорияләре өчен төрле металл конструкцияләр җитештерү турында килештеләр. Кишүчат авылында ат чабышы сезоны ачылды. Катнашучылар арасында тәҗрибәле җайдаклар да, балалар да бар. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, яшь спортчылар саны артканнан арта. Әлмәт районында ат чабышы сезоны ачылды. Традиция буенча әлеге вакыйга май уртасына туры килә. Төбәк-ара турнирда Башкортстан һәм Чуаш республикасы җайдаклары катнашты. Кайвакыт теләүчеләр саны бик күп була, ә кырның зурлыгы рөхсәт итми. Әлбәттә, ул очракта без көньяк көнчыгышка гына басым ясыйбыз. Программа 10 чабышны үз эченә ала, шулай ук понияларда катнашучылар саны да шактый. Бу балаларны ат спорты белән бик теләп шөгыльләнүләрен күрсәтә. Ярышларда чиста канлы тукымлы атлар катнаша, татар аты тукымын да күрергә мөмкин иде. Турнирда беренче тапкыр 2 җиңүче игълан ителде. Финалга чыгучыларның берсе Эдуард Большаков, ул ат спортында 9 ел, аның әтисе профессиональ ат караучы. Шуңа күрә Эдуард атлар белән балачактан ук кызыксына. Ярышлар Кишүчат авылының Рангоут ипподромында узды. Алар бөек җиңүнең 79 еллыгына багышланды. Ял көннәрендә Ална стадионында киләчәккә пас дип исемләнгән футбол буенча турнир узды. Анда шәхси футбол мәктәпләре балалары һәм башка шәһәрләрдән килгән спортчылар да катнашты. Яшь футболчылар өчен иң мөһиме җиңү. Әлмәттә 6 яшьтән алып балалар өчен 2 көнлек киләчәккә пас футбол турниры узды. Уенга Татарстанның көньяк көнчыгышындагы башка шәһәрләр командалары да килде. Кайберләре өчен бу беренче ярышлар түгел. Мондый турнирларда тренерлар спорт мәктәбенә кертү өчен балаларны карыйлар. 2 көнлек турнирның финал этабында алтын, көмеш һәм бронза лигаларда урыннар билгеләнә. Һәр команда кубок, ә спортчылар диплом һәм медальләр алдылар. Командаларның иң яхшы уенчылары аерым бүләкләнде. Малларны азык белән тәэмин итү иң мөһим бурыч. Зәй районы хуҗалыкларында терлек азыгы әзерләү эшендә катнашачак техниканың ни дәрәҗәдә әзерлеген ачыклау максатыннан махсус комиссия тикшерү үткәрде. Тулырак алдагы сюжетта. Корм сыйфатлы,
сыйфатлы мына булган базарын тартып койдук. Жигитлер айтканча 3 бригада эшлешек. Ауыл хуҗалык һәм азык-төлек идарәсе башлыгы Фәргат Камалиев алда торган терлек азыгы әзерләү эшенә куелган бурыч максатлар белән таныштыра. Зәй хуҗалыкларында яшел масса әзерләү өчен техникаларны кабул иттеләр. Районның 3 агрофирмасында да бу эш башкарылачак. Алар алдында 36 000 тонна силос, 50 000 тонна синаж салу бурычы тора. Быелгы язгы кырышлар бик үзенчәлекле килде инде. Почти менә бер ай язгы кырышлар алып барабыз. Ул соңгы көннәрдә әле төнге катырулар, салкын, минусовой температурный режим ул әзрәк безнең хуҗалык хезмәтчәннәренә шик уятса да, барбер тормыш алга таба дәвам итә. Менә хәзер инде терлек азыгы әзерләү чорда килеп җитте. Зәй шикәр агрофирмасында да техника әзерлек сызыгына куелган. Биредә 1150 гектарда күпьеллык үләннәр, 500 гектардан артык мәйданнан кукуруз чабу бурычы тора. Эшкә керешү өчен шартлар җитәрлек, техникада төзек. Карма заготовкага менә технология буенча каралган 2 чапкыч, ворошилкалар, менә минем артта Jaguar 870 маркалы трактор, яшел массаны ташуга 15 единицага якын техника булачак. Техника 100% каралган, механизатор белән комплектованный. Алла берса, исән-сау булып, bütün басуларны матур итеп җыеп, әйбәт кенә азык салырбыз. Агрофирманың алдынгы механизаторы Олег Сандемиров кырда 40-нчы язын каршылый. Техникасында килеп җайлап кына тора. 84 елда школны бетергәч, менә калдым шул хуҗалыкта, до сих пор эшлим менә шунда. Менә хәзер готовить итәбез. Сенокоска, хорошее настроение белән. Всю жизнь менә комбайнда, тракторда эшләдек. Район хуҗалыкларында терлек азыгы әзерләү техникасын Республика Авыл хуҗалыгы министрлыгы вәкилләреннән торган комиссия тикшерде. Аграрийларның хезмәте югары бәяләнде. Готовность техники на очень хорошем уровне. Механизаторы все осведомлены о своей работе, о оплате труда все ознакомлены, у всех получены спецодежда, также ознакомлены по охране труда. Хочется пожелать Заинскому району, чтобы успешно провели все кормозаготовительные работы. Хуҗалыкларның кадрлар белән тәэмин ителешен, хезмәт шартлары, кызыксындыру чаралары, хезмәт куркынычсызлыгы мәсьәләләрен дә күз уңыннан ычкындырмады комиссия. Эшне башкарып чыгу өчен һава шартларының гына уңай килүе кирәк дип белгечләр. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Җәй көне Баулы урамнарын меңләгән чәчәк бизәячәк. Хәзер шәһәрне төзекләндерү һәм яшелләндерү идарәсе теплицасында яңа җылы сезонга әзерлек бара. Быел ачык һавага беренче чәчәкләрне салкын һава торышы аркасында май ахырына якынрак кына утыртырга планлаштыралар. У нас в этом году один вид петуний после посева, они, считай, больше половины не взошли, и после пикировки они очень тяжело росли. Теплицага беренче үсентеләр февраль айында ук утыртыла. Петуния, бәрхет чәчәге, колиус, сальвия, силозия. Быел шәһәрне барлыгы 12 000 чәчәк бизәячәк. Шулай ук яңа чәчәкләр, астралар, циниялар һәм газаниялар үстәләчәк. Утырту өчен таләпчән булмаган үсентеләр кулланыла. Ассортиментта барлыгы 15 тән артык чәчәк сортлары бар. Иң популярлары петуниялар һәм бәрхет чәчәкләре. Үсемлекләргә махсус азык өстәлгән су сибәләр. Хәзер шәһәрдә клумбаларны әзерлиләр. Үсемлекләр утыртылганнан соң аларны җәй буе карап торалар, сугаралар, утыйлар һәм ашлыйлар. Кирәк булганда чәчәкләр утыртылачак. Лениногорскида Олимпия командасы Бүтән Россия Олимпиадасының төбәк этабы финалы узды. Ярышлар спорт юнәлеше буенча сәнгать, технология, спорт Бүтән Россия зур Олимпиадасы кысаларында оештырылды. Татарстан районнарының мәктәп укучылары командалары Анапа шәһәрендә узачак турда республика исеменнән кем чыгыш ясаячагын билгеләү өчен җыелдылар. Ярышларның тантаналы ачылышы беренче спорт мәктәбендә узды. Чара аппараттан башланды. Төбәк этабы финалында Татарстанның 10 командасы катнашты. Һәр берсендә 16 кеше, 12-13 яшьлек егетләр һәм кызлар. Мы стараемся верить в друг друга и в себя, поддерживать.
кого-то всегда будем друг друга поддерживать в любой момент. Лениногорскида ярышлар спорт юнәлеше буенча үтте. Алар Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан Лениногорск районы мәгариф идарәсе белән берлектә оештырылды. 3 көн дәвамында балалар программаның 7 төрендә ярыштылар. Бу җиңел атлетика, баскетбол, тег, регби, шахматлар, спорт тематикасына брейн ринг. Быел компьютер спорты һәм шәһәрчекләр дә өстәлде. Иң көчле команда бөтен Россия этабында республика исеменнән чыгыш ясаячак. Ул көз көне Анапада узачак. Балалар 1 ай буе диңгез буендагы смена балалар үзәгендә яшәячәкләр. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.